Ниһаят студиябызга җыелышып беттек. Димәк, балалы солянка хит-парадыбызны башлап җибәрәбез. Студияда мин Наиля Славина. Һәм мин Байбулат булачакбыз. Ә хәзер инде без төп эшебезгә күчик. Ул да булса, нәни җырчыларыбызның чыгышларын карыйк. Һәм Тиешле баскычларга урнаштырыйк. шулай итеп, без башлыйбыз. Тапшырубыздан бүген кем китә? Бераз моңсу әлбәттә. Тик инде бүген без Лилиана Зарипова белән саубуллашып торабыз. Һәм инде аны янәдән хит-парадыбызда әле көтеп калачакбыз. Лилиана күңелен төшмәсен, хит-парадта күрешергә язсын. Хит-парадыбызда кызлар шундый күп, алар шундый төрле. Наиля, мин синең белән әлбәттә килешәм, һәм әле нәрсәгә игътибар иттем. Аларның күлмәкләре дә шул кадәр төрле, тавышлары белән дә, күлмәкләре белән дә менә таң калдыралар кыскасы. Килешми мөмкин түгел, сүзне коллегабыз Ясмина Гариповага тапшырабыз. Хәзер безнең кулакларга икеләтә рәхәт булачак, чөнки сәхнәдә алар икәү. Ике дә уйламый әйтәм, бу Камрия дуэты. Нәкъ шулай, димәк, телеэкраннарда Камил һәм Риана. Карыйбыз. Dalada yaprağı bizede salınır, sizde nindi
җиледә исми шуякка. Сагынам әйтер идем, җиледә исми шуякка. Сагынам әйтер идем, җиледә исми шуякка. Чиратта сәләтле җырчы кызларыбызның берсе. Мин беләм, ул да булса Амиля Закирова, шулаймы? Ләк шулай, вакытны сузмыйк Амиләнең чыгышын карыйк һәм тиз генә тиешле баскычка урнаштырып куйык. Сен туғаншы йылдызларға қарап сықланайдым. Яқты йылдыз көктәгенән тиіп ойланайдым. Алсу езілі тәмлі сөзілі сен екенсің ол қызым. Атбек бірге сенің бір жерде менің яқты йылдызым. Мин шаярсам, шаярушым, моңсулансам, кайгырушым, кайда барсам, кайда йөрсәм, дәгъва катырушым, дәвәнием, дәвәнием, изгелекләр тарата, дәвәнием, дәвәнием, мин сине бик яратам. Құдай берген бүләгіміз, яры әлі сен бар дейім. Дәвәнием, йылмай әле, син йылмайсаң, мин дә көләм. Дәвәнием, дәвәнием, изгелекләр тарата. Дәвәнием, дәвәнием, мин сине бик яратам. Алсу езілі тәмлі сөзілі сен екенсің ол қызым. Атбек бірге сенің бір жерде менің яқты йылдызым. Атлык бірге син бір жерде, Менің яқты йылдызым. Дуслар, иптәшләр, Наилә, менә беләсеңме, кәефне күтәрү өчен хәзер бик матур композицияләр безнең берсенә тукталырга киңәш итәм. Яхшы, хәзер кемне карыйбыз? Әлбәттә, синең клибыңны, Наилә. Ой, рәхмәт инде. Алайса, игътибар экраннарга. Тукта, мизгелгә генә булса да, дөнья бит сиңа йылмая. Тыңла, йөрәгеңдә моңаерга, эзләмәле чара. Һаман яман табар эшен башыңны катырма. Кирәк түгел. Кабат язлар килер, ышан артык кайгырма. Ишет мине һәр чакта исеңә дә. Бәхетле булу сиңа шундый килешә, шундый килешә сиңа ышан әле. Галим бар, ямын бар, сиңа өләшә. Ашык булса күңелең пәрдәләре. Йылмай, авыр булса күңелеңдә, бер нимәңге түгел. Шулай яра
Иланма, гомер бик кыска. Син барышыңны онытма. Бәхет синнән башлана. Бәхетле булу сиңа шундый килешә, шундый килешә сиңа ышан әле. Гаеп бар, ямет бар, сиңа өләшә. Ашык булса күңелең пәрәләре. Бәхетле булу сиңа шундый килешә, шундый килешә сиңа. Гаеп бар, ямет бар, сиңа өләшә. Балалы сәләнге сәхнәсенә бер төркемнәни артист халкы чыгачак хәзер һәм искиткеч номерлары белән шаккаттырачак. Килешме мөмкин түгел әлбәттә, чөнки чынлап та Веснушки төркеме сәләтле йолдызчыкларны бер урынга үзенә туплаган. Әлеге сүзләрне раслап, игътибарыбызны экраннарга юнәлтик. Матур дөнья, сихри дөнья, янда дуслар, туганнар, күктә кояш, җирдә чәчәк. Матур бит, матур дөньялар, дөнья матур, сез булганга. Дөнья матур, без булганга. Дөнья матур, сезнең белән. Дөнья матур, безнең белән.
Найля, беләсеңме, хәзер бик матур чыгышны игълан итәчәкбез. Менә алар гаиләләре белән җырлыйлар. Мин аңладым бугай. Мәликә Юнусова турында әйтәсеңме? Нәкъ шулай Мәликә Юнусова турында менә бергәләшеп әлеге чыгышны, әлеге җырны тыңлап вә карап китик әле. Дуслар, дускайлар, безне телеэкраннар аша гына түгел, социаль челтәрләрдә дә күзәтеп барырга онытмагыз. Барлык яңалыкларны да беренчеләрдән булып белегез. Язылыгыз, бергә булыйк. Дайте шуму. Шагын, топмы язык тишагын, температурная моя, симбит кунгл бишагын. Япта вагон и шагын, топмы язык тишагын, температурная моя, симбит кунгл бишагын. Красавчка, не волновайся, оставь меня в покое. Красавчка, не волновайся, оставь меня в покое. Симбит знаешь, я такой. Красавчка, не волновайся, оставь меня в покое. Симбит знаешь, я такой. Оставь покой, не волновай. Оставь покой. Ой. Уйлары һәр шак туры, почти как кояш нуры. Ашты булды казбыты, ул бит мәхәббәт торты. Уйлары һәр шак туры.
ул бит мәхәббәт корты. Красавчка, не волновайся, оставь меня в покое. Красавчка, не волновайся, оставь меня в покое. Сам знаешь, я такой. Красавчка, не волновайся, оставь меня в покое. Сам знаешь, я такой. Майлиман тормош юлан, бутин барычын тызын, Мин сізден нәрби қызға, менлікі нәрби қызын, Жырлы ул кызын язын, аярмый үрдә қосын, Оның қошлары тұташ, оның мыйығы ызын, Красавчка, не волновайся, оставь меня в покое. Красавчка, не волновайся, оставь меня в покое. Сам знаешь, я такой. Красавчка, не волновайся, оставь меня в покое. Сам знаешь, я такой. Оставь в покое. Красавчка, Не волновай. Оставь в покое. Не волновай. Матур җырлар тыңлавыбызны алга таба дәвам итик, дусларым. Һәм нәкъ менә шушы мизгелдә Әминә Сабированы дәшик. Әминә, сүз сиңа. Жылы көннәрдә, ямьле урман буенда, Җырлык дусларым бергә, без балачак турында, Җырлыман да биемен мин, җырлыман да бимен, Без бәхетле балалар дип һич сөенеп туймыйм мин. Җырлыман да биемен мин, җырлыман да бимен, Без бәхетле балалар дип һич сөенеп туймыйм мин. Әйдә дустым, гармунның сүз бит безнең көйләргә, Өсөздереп бит дип, Кулсын сагынып сөйләргә, Җырлыман да биемен мин, җырлыман да бимен, Без бәхетле балалар дип һич сөенеп туймыйм мин. Җырлыман да биемен мин, җырлыман да бимен, Без бәхетле балалар дип һич сөенеп туймыйм мин. Иркәли безнең хәмсия җәйге кояш нурлары, Яңгырасын һәр тарафта безнең балачак җыры, Җырлыман да биемен мин, җырлыман да бимен, Без бәхетле балалар дип һич сөенеп туймыйм мин. Җырлыман да биемен мин, җырлыман да бимен, Без бәхетле балалар дип һич сөенеп туймыйм мин. Җырлыман да биемен мин, җырлыман да бимен, Без бәхетле балалар дип һич сөенеп туймыйм мин. Җырлыман да биемен мин, җырлыман да бимен, Без бәхетле балалар дип һич сөенеп туймыйм мин, һич сөенеп туймыйм мин. Ух, узакламый санаулы мизгелләрдән абсолют җиңүчене ачыклаячакбыз. Көрәштәге сыман әйтеп куйдың хәтта, беләсеңме? Хәзер чынлап та тизрәк бу атна лидерын беләсе килә башлады инде. Тик башта барлык катнашучыларны барлап чыгыйк. Бәзедә биек
Не волновайся, оставь меня в покое. Сам ведь знаешь, я такой. Красопетка, не волновайся, оставь меня в покое. Сам ведь знаешь, я такой. Шырлымын да биемен, мен шырлымын да биемен. Біз бақытлы балалар деп еш сөйініп тоймеймен. Музыкаль сәяхәтебезне тагын бер матур чыгыш белән бизәп җибәрергә тәкъдим итәм. Килешәм, әлбәттә, чиратта Айсел булыр. Алкышларны жәлләмик. Менә хәзер әле уйланып торам, вакытның шу хәтле тиз узуын уйлашлай бит, хит паратыбыз ахырына да якынлашкан икән бит. Әйтмә дә Байбулат абый, җәй тиз узган кебек. Тапшыруыбыз да узды да китте. Менә тик без моңсуланмыйбыз, киләсе атнага хәтле саубуллашып торабыз. Сезнең белән мин Байбулат. Һәм мин Найля Славина булдык. Киләсе очрашуларга хәтле Пока!